Август Муслим ошлык кабул итү предприятиесе территориясында урак вакытындагы җанлылык әле кимемәгән. Урак чорында махсус җиңсәләргә тутырылган ашлыкны чистарту, киптерү, саклау урыннарына кую бара. Без килгәндә складларга урнаштырылган көнбагышны төяп озату бара иде. Шул ук вакытта Август җәмгыятенең Минзәлә районындагы хуҗалыкларыннан җиңсәләрдә сакланган бодайны китерәләр. Предприятиедә гомумән эш ел әйләнәсе диярлек тукталмый. Узган елгы ашлыкны эшкәртү агымдагы елның март аена кадәр барган. Бу аңлашыла да, чөнки предприятиегә эшкәртү һәм саклау өчен кергән ашлык күләме елдан-ел арта бара. Әйтик, моннан 2 ел элек 40 мең тоннага якын икмәк кабул иткән булсалар, узган ел ул 78 мең тоннадан артып киткән. Быел исә октябрь уртасына ук 88 мең тоннага якын ашлык кайткан. Моннан тыш тагын 32 мең тоннадан артык ашлык кабул ителер дип көтелә. Киләсе елга исә ашлык эшкәртү һәм саклау күләмен 140 мең тоннага җиткерү планлаштырыла. Соңгы тонналарны киптерү бара. Бүгенге көндә Минзәләдән килә безгә җиңсәләрдә сакланылучы язгы бодай, аны эшкәртеп, дымлылыгына карап инде чистартып, дымлы булса киптереп, кондиция китерәбез. Соңгы елларда предприятиенең матди техник базасын модернизациялау һәм реконструкциялау юнәлешендә Август фирмасы керткән инвестициялар артканнан арта бара. Быел аның күләме 180 миллион сумга җиткән. Моңа керә иске сушилкаларны реконструкциялау, беренче сушилкага мөрьялар алыштырылды яңага. Более мощныйрак яңаша корылган Alтай 65 һәм Alтай 85 сушилкалары алып, аларны уборка алдыннан эшкә җибәрдек. Яңа ашлык киптерү комплекслары белән идарә итүдә уңайлы диләр. Аппаратчылар комплекс белән нигездә операторныйдан торып кына идарә итә икән. Шунда гына нык уңайлы җайлы. Сез даже тышка чыгып та тормыйсыз. Юк, чыгабыз, тышка да чыгабыз инде. Пиләкләрне карыйбыз, нориларны карыйбыз. Шупны кулбыра алабыз тоже, задвижкаларны ачып. Калган әйберләр эштән инде. Ашлык чистарту, киптерү комплексларын яңартудан тыш складларның түбәләре дә алыштырылган. Территориядагы төп майданчыкларга бетон өслек җәелгән. Киләсе елга планлаштырабыз менә бу объездной жолны рәтләп, висаны, лабораторияларны артка күчерергә, техникаларны буяклап җитмәскә исәп. Киләсе елга безнең планда каралган 200 миллион сум акча бюджетка кертелде. Инвестор ярдәме белән территорияны төзекләндерү, яңарту буенча алга таба да әнә шундый зур эшләр планлаштырыла. Август Муслим ашлык кабул итү предприятиесе шул рәвешле җирлегебездәге ире предприятиеләр арасында лаеклы урынын табар. Әлфинур Нугманова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.